Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 19 декабрь, сишәмбе. Туры эфирда сезне мин, Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга файдалы эш көне, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүген леденцы, бозлы конфет көне. 20 гасыр уртасына кадәр бозлы конфет чын деликатес булган. Аларны аерым нөсхә иттереп җитештергәннәр. Сүз уңаеннан бала чакта күпләр яраткан татлы карамель яңа ел бәйрәме өстәленең матур бизәге булачак. Бүгенге көнгә кереп калган кайбер башка вакыйгалар турында алдагы минутта кыскача булыр. Ел сайын 19 декабрьдә халыкара ярлыларга ярдәм итү көнен билгеләп үтәләр. Берләшкән Милләтләр оешмасы ярлылыкны канәгатьләнерлек яшәү рәвеше тәэмин итү өчен кирәкле ресурсларның озак вакыт мәҗбүри булмавы халәте дип карый. Халыкара экспертлар мәгълүматлары буенча 20 гасыр ахырында планетаның бөтен халкының 1/4 өлеше, ягъни миллиард ярым кеше хәерчелек яшәешендә булган. Бүген Россиядә хәрби контрразведчиклар көне билгеләп үтелә. Көн 1918 елның 19 декабрендә яңа төзелгән дәүләтнең көч структураларына үзгәртеп коруларны кертү белән бәйле була. Еллар дәверендә бу хезмәт үзенең исемен беренче тапкыр алыштыра, ләкин үзенчәлекләренә кагылышлы төп юнәлешләр үзгәрешсез кала. Бурычларга килгәндә алар мөгаен киңәеп кенә китәдер. Бүген 19 декабрьдә Россиядә тәэмин итүчеләр көне билгеләп үтелә. Бу рәсми булмаган һөнәри бәйрәм, ләкин аны үткәрү күп кенә оешмаларда яхшы традициягә әйләнгән. Шунысы кызык, көн символы итеп танылган әкият герое Алтын балык сайланган. Бәйрәмне гамәлгә куючылар фикеренчә, нәкъ менә бу әкияти образ хәзерге заманда теләсә нинди ихтыяҗларны канәгатьләндерергә сәләтле тылсымчы. Жир йоклый тыныч, күреп тәмле төш. Уяныр әле, тукта, үтсен кыш. Габдулла Тукай. Куллар эш тотканда, картайырга да, авыртырга да вакыт юк ди Саба районының Аккүл Биянәй авылда яшәүче Рәзинә апа Зиннурова. 84 яшькә җитсә дә, җир җимертеп яшәгән кенәл аның. Сыерын да асрый, бакчасын да үстерә. Булар өстенә 40 төрле кул эше дә белә. Кыш, авылда эшләрнең бер тынган мәлләре. Морҗалардан төтен күккә юл алган һәр йортта үз җае белән тормыш тәгәри. Һәр кемнең үз гамәле, үз мәшәкате. Рәзинә апа Зиннурова кышкы тынлыкны менә шулай үзенең туку станогыннан чыккан авазлар белән туктатып тора. Бу йортта олы кешенең тынгысыз күңел халәте эш белән басыла. 19 гасыр ахырында туку татарлардагы иң киң таралган кәсепләрнең берсе була. Аның иң борынгы төре дип асалап сугу күрсәтелә. Рәзинә әбинең бала чагы тормышында менә шушы туку эшләре якты эз калдырган хатирәләр булып яши. Туку старыгында эшләү минем бала чактан килгән. Әби сугыш вакытында тукый торган иде. Ул паласлар, сөлгеләр, ашъяулыклары тукый торган иде. Алар ул вакытта бик кирәк иде. Кем малай өйләндерә, кем кыз бирә, шуңа бүләк итеп ашъяулыклар, сөлгеләр аннан суктыра торганнар иде. Без 5-6 яшьлек балалар булыша торган идек әбигә. Шүрепләрен, шүреләрен сөрнәргә, җеп әзерләргә булышадыр. Сөлге, тастымаллар, намазлыклар, Коръән тышлыклары, шәл-шарфлар, гомумән хатын-кызга һәм кем күрештә нәрсә кирәк, шуларны суга ул. Эшләрнең һәр кайсы күңеленә ята. Якыннарына да менә дигән истәлек бүләкләр. Рәзинә апа кая барса да күчтәнәче әзер. Тынычлык бирә инде кызык, моны эшләү, яңа эшне эшләү кызык бит ул.
Саба районына Шиләбе өлкәсеннән килен булып төшә ул. Аккүл бигәнә егете Гомәр алар шәһәрендә хәрби хезмәтен үтә. Яшьләр кавышып, шунда тормыш кырып җибәрә. Гомәр әнисенең бердән-бер баласы булгач, төп йортка кайтып, аны тәрбияләү бурычы яшь парны биргә кайтара. Мин кайтуга кайнанама әни дип әйттем. Күңел булды инде уларга. Ул мине кай вакыт ачуланадыр иде, мин бар әни дип торам. Әни дигәч бер кешенең дә шул килмәгән. Рус ягына сөйләшкән Рәзинәне Шытсу мәктәбенә рус теле укытучысы итеп эшкә алалар. Башлангыч мәктәп директоры вазифасында алып бара. Гомәре Сабада иң яхшы токарь була. Зиннуровлар гаиләсендә бер артлы 3 бала туа. Дания, Венера, Дамир әти-әни үрнәгендә акыллы, гыйлемле булып үсәләр. Укытучы, табиб, инженер белеме алып, һөнәрләренә тугры калалар. Рәзинә апа бүгенге көндә ялгыз гына калса да, балалары ташламый аны. Олы кызы Дания күпчелек вакытын әнисе янында үткәрә. Шуннан да әни күп төрле һөнәр иясе дип әйтергә мөмкин. Чөнки ул төзелештә дә эшләгән, чөнки ул заводта да эшләгән, фанера заводында да эшләгән ул. Бүтән бер эштән дә куркып тормый. Даже ул пичләрдә цемент белән дә бөтенсен эшли. Хәзер вакытта да мин белмим, ул уже электролобзик белән кисә. Әле мин белмим, әле ул кисә. Менә өйрәнәсе бар аннан электролобзик белән. Бүтән эштән дә белә. Куркып тормыйды, безгә дәгән шундай булырга өйрәтә инде ныклап. Күчкәндер дә миндә. Менә ул тегә дә, шигә дә, туқыл, менә яңалыкка ынтыла. Улгайган булуга карамастан, һәрвакыт яңалыкка ынтыла. Миңа үзем өйрәтмәдем, ул бүтән интернетны да үзе дә менә шулай өйрәнде. Әйе, әниләре эшкә бик тыңгысыз аларның. Тәүлекнең һәр сәгатен минутлап бүлгән. Әле туку, станогы артында, әле нәҗибен алып бәйләм тота, әле тегү машинасы артына килеп утыра. Монсы үзем белән бергә картая инде дип шаярта машинасы турында. Яңалыкларга омтыла, эзләнә. Яшенә скидка бирмәй, ачуланам инде, әни йөрмә инде, тегеләйм булай, йыгылырсың, тегеләйтесең, булайсың. Что ди син мине ди итәсең әле дип. Менә аның үзе карт булса да инде, карт дип әйтәм мин, карт инде ул. Ну, йөрәге яшь. Мин бүтән кешегә дә телим шул теге әзрәк мин тегеләйм булай дип үз өстендә ятмаска инде. Тигел әле ул буларда йөрде. Рәзинә апа гарәп шәйдә үзлегеннән өйрәнә. Коръәнне укып чыгуын да горурланып әйтә. Улы Дамир да әнисе белән бергә дин сабаклар ала, хаҗга да барып кайта. Уку, белем өстәү, өйрәнү бу гаиләнең иң асыл сыйфатлары. Рәзинә ападан укытучылык эше бер вакытта да китми. Мәктәп дәреслектәрендәге әдәби китапларны һаман да кайта укый. Бүген Толстойның «Война и мирын» багышланган. Уку йөрәгемә ял ди ул. Мин русчан да укыйм, татарчан да укыйм. Хәзер ана быел кыш буе Чехов, Антон Павлович Чеховның китабын укыдым. Һәр шунда язган. Где талант, где творчество, там нет и болезни, там нет одиночества. Я шундай җөмлә укыдым мин. Эшләргә кирәк икән, творить, иҗат итәргә кирәк икән дип уйладым. Бик дөрес сүзләр әйткән ул. Тырышлык, үҗәтлек, эзләүчәнлек, яңалыкка омтылу тормыш бизәкләре. Һәм һәр бизәк артында матурлык яши. Ананы балалар игелеге, балаларны әни исәнлеге бәхетле итә бит. Кешелек өчен иң кыйммәте дә шундадыр. Без туры эфирдә эшлибез, хәерле матур көннәр теләп дәвам итәбез. Нәселем каян килә? Әти бабаларым кемнәр булган дигән сорауны күздә тотып, тамырларын барлап, Диләрә Гафиятуллина туганнар проектын оештырып җибәрә. Аның әһәмияте, киләчәккә мирас калдыруның никадәр мөһим булуы турында без кунагыбыз белән студиядә сөйләшеп, әлеге сорауларга җавап эзләргә тырышырбыз. Диләрә ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр. Үзегез белән таныштырганда сез мин Диләрә, зур бер нәселнең вәкиле дип әйтәсез. Бүгенге көндә нәселегездә күпме кеше бар? Кемнәрне беләсез?
Хәзер инде санаудан туктадым. 1000 кешедән арткач инде санамый башладым дияргә була. Без хәзер анда шәҗәрәдә 11 буын. Әби бабайлар һәм минем кызым барыбыз да бергә менә 11 буын итеп Субханалла, 11 тупландык. буын. Әй. Сез менә туганнар проектында оештырып җибәргәнсез, менә моның тарихы ничек булды? Гомумән башта мин аны үзем өчен башладым, әлбәттә, гаилә тарихларын ничектер тәртипкә китерергә диеп, өйдә булган дәфтәрләр, әбиләрдән калган, бабай артыннан бабай бик сөйләргә ярата торган кеше булган иде һәм мин инде яшүсмер булганда аны ничектер сизеп алдым, ул сөйләгәннәр югалып китергә мөмкин дип. Һәм мин кайбер әйберләрне аның сөйләве буенча язып бара идем. Ул безгә сөйли, мин әкрен генә аларны барлый идем. Аннары бабай инде үлгәч, әби генә калды һәм бу бөтен кагазьләр җыелып калган иде һәм мин аларны барысын да ничектер тәртипкә китерергә дип тырышкан идем дә, шуннан шәҗәрә үсә барды. Мин бер белемнән икенче белемгә күчтем. Психология фәннәре, генеалогия, тарих, алары барысында айрым-айрым белгечләр белән аралашып, курслар, семинарлар үтеп, бик кирип киткән идем инде ул эшкә. Һәм аннары сораучылар да күбәйде. Менә синең юлың ничек булды, син аны ничек эшләдең, менә минем гаиләдә булай булды, минем гаиләдә булай булды дип. Кешеләр ничектер үзләре мөрәҗәгать итә башладылар да, мин аларга ярдәм итә башладым. Һәм менә аларга ярдәм иткәндә сез кызыклы гына интервью үткәрәсез икән. Анда шул кадәр кызыклы сораулар кергән. Мәсәлән, чәчнең төсе нинди, күзнең төсе нинди, алар ни өчен мөһим, нәрсәгә кирәк булар? Гадәттә, мин шәҗәрәләрне туплый гына башлаганда, безнең гаиләдә дә бар иде шәҗәрә, бер бәләкәй генә, анда ир кешеләр генә кертелгән иде, мәсәлән. Чөнки электән хатын кызларны бөтенләй шәҗәрәгә дә кертергә булмаганнар инде. Ир кешедән нәсел бара, исем бара, фамилия бара дип шулай гына ясаганнар иде. Бу моның улы дип әйткәннәр бит инде, бу нәселдән чыккан дип ир кеше нәселенә бәйләп әйткәннәр. Аннары шәҗәрәне киңәйтә башлагач, генеалогия фәне мәсәлән, алар күбрәк даталар, вакыйгалар әйберләрен туплыйлар име, минем юнәлеш ул күбрәк кешенең хисләрен, гаиләдә нәрсәләр булган, алар ул гаиләләрне ничек туплаганнар, име вакыйгаларны ничек узганнар, шуңа күбрәк игътибар бирәм һәм минемчә шул нәсел китапларында ул тарихлар кешенең күңеленә якынрак ята. Мәсәлән, без шәҗәрә күрәбез, анда исемнәр бар һәм туган, үлгән еллар бар, име? Һәм анда исем һәм ул дата артында бит чын кеше булган, йөрәге типкән, чәй ул гаилә корган, эшендә ниндидер омтылышлар булган аны һәм алар бик кызыклы. Ул нәселдә нинди вакыйгалар, нинди гореф-гадәтләр сакланган, аларның барысында кеше әле олырак буыннан үзенә шундый хәзинә кебек туплый ала әлеге вакытта һәм ул мөмкинчелекне җибәрмәскә дип уйлыйм инде мин. Димәк, сез менә безнең тамашачыларга шундый фикер җиткермәкче буласыз. Шәҗәрәсе дә кирәк, һәм инде менә бу гаилә китабы да кирәк. Чөнки без бөтен булган вакыйгаларны схема формасына җыя гына башласак, ул бик вак була. Монда ниндидер информация кисәкләп, моннан ниндидер, име? Анда кайбер кешеләр бер схемага фотолар да кертәселәре килә, кем булып эшләгәндә, шәһәрләрендә, гаилә вакыйгаларында. Тик ул схема аннары укылмый. Мин белемем буенча рәсем укытучысы һәм шуңа күрә миңа визуаль якта бик мөһим һәм мәгънә ягы да бик мөһим. Һәм минемчә аларны аерып тупласаң, әйбәтрәк, аерым бер схема булса һәм шул схемага таянып, инде тулы мәгълүматлы фотолар белән, интервьюлар белән, ниндидер анда гәҗит статьялары белән, гаиләдә нинди мәгълүмат бар, шуларны барысын да туплап, шундый истәлекле әйбер калдырып була. Кызык, име. Менә тикшереп караганыгыз бармы, сынап караганыгыз бармы? Даталар белән инде вакыйгалар нәселдән нәселгә кабатланып килә торган очраклар була дип әйтәләр. Әлбәттә, ул бик кызыклы тема, бик тирән тема. Аны бөтен кеше дә
карарга әзер түгел дип әйтергә дә була, чөнки гадәттә шәҗәрәне өйрәнә башлаганда яшерен әйберләр табыла. Анда шәҗәрәне туплаганда, мәсәлән, biz гадәттә ниндидер яхшылык табырга омтылабыз бит инде, һәм гомер ул төрле була, гаиләдә төрле вакыйгалар була, төрле реакциялар була, һәм кеше шуңа да тап була. Алар белән нишләргә икәнен белми, ул ниндидер үпкәләүләр була, яки берәр авырулар нәселдән нәселгә, буыннан буынга күчкән. Кабатланалар. Әйе, даталар да кабатланырга мөмкин, вакыйгалар да кабатланырга мөмкин, тик ул ничектер кимчелек түгел, нәселнең кимчелеге түгел, ул капма-каршы мәгънәдә ул Өстәмә информация бирү генәдер инде бу, шулай бит әйе. һәм ул нәселнең дә, кешенең дә үсеш ноктасы дип әйтергә була инде. Ул шул вакыйгалар нишләп кабатлана икәнен аңласа, үзе эчендә, алдагы буыннар эчендә бик зур һәм бик мәгънәле эш эшли. Ә менә бу бүгенге күзлектән чыгып модага гына иярүме, әллә инде чыннан да менә бу әби бабаларыбызны, аталарыбызны барлаумы, кызыксыну ни өчен бүгенге көндә арта? Минемчә, кеше хәзер күбрәк үз эчендәге булган хисләр белән якыннан якын таныша башлый. Хәзер эмоциональ интеллект турында күп сөйлиләр. Һәм дөньяви тормыш ничектер әби бабайларыбыз булган вакытта ул чорда хисләргә таянып, шундый җиңел генә яшәү мөмкинчелеге юк иде. Хәзер кеше инде үзенең шундый базовый уровеньне япкан диергә була инде, тынычланган, һәм үзе кичергән хисләр белән очраша ала, гаиләдә булган вакыйгалар белән очраша ала, һәм мәгънәләрне ничектер тирәнрәк эзли башлаганда без барыбер үзебезнең гаиләгә чыгабыз. Чөнки без әти-әниләребезнең балалары, алар үзләренең әти-әниләре балалары, алар үзләренең әти-әни балалары, һәм без нинди атмосферада үсәбез, нинди гаиләдә үсәбез, шул әйберләрне дөньяга да чыгарабыз була. Әйе. Бик зур рәхмәт сезгә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Менә сезнең кебек төпле, менә шундый фикерле яшьләр булганда, әлбәттә инде милләтебезнең киләчәге дә өметле диясе килә инде. Нәселегезне барлап, тагын да дәвам итеп, менә шулай гөрләп яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Бик зур рәхмәт, матур көннәр. Рәхмәт, Ясын. Көнебезне матур уй-фикерләрдән, изге теләкләрдән, саваплы эшләрдән башласак, тормышыбыз да гөрләп барыр. Әлеге теләкләрдә калып, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Алда сезне матур җыр көтә. Исән-имин булыгыз. Хәтерсез, мәтрүшкә салырга онытканмын икән. Каршы, картайдың шул инде. Бар иде бит синең дә ут кебек матур чакларың, Табигатьнең һәр көне дә җылы аяз тоела, күңел кояшы әгәрдә сүрелмәгән вакытса, табими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, һәр кирәк белергә, табими, яшәргә дә яшәргә, гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга, Янмасам да башлар сайрый.